Башкорт дәүләт университеты студенттар һәм аспиранттар профсоюз оешмаһының 9000-дән ашу агзаһы бар. Комитет активын 600-гә якын кеше тәшкил итә. Был орган югары уку йорты хакимияте һәм студенттар советы арасындагы эшмәкәрлекте көйләп кенә калмай, яшьләрнең хокугын яклауда, уларга социаль ярдәм күрсәтүдә әүдем катнаша. Студентларга материаль ярдәм күрсәтәбез, шулай ук һавыктыру мәсьәләһендә хәл итәбез. Мәсәлән, профилакториядә ял итәләр, шулай ук санаторий Радугала. Йәйге һәм кышкы ялды оештыру да алдан хәстәрләнә. Ел һайын иң әүдем яки ярдәмгә мохтаҗ студенттар Башкортостандың тау саңгыһы, Рәсәйнең Кара диңгез, шулай ук сит ил курортларына барып кайту мөмкинлегенә ия. Әйткәндәй, ноябрь айында беренче курста белем алучы 50 студентка ял көндәрен Казанда үткәрү бәхете тигән. Онда миңа бик нык охшаны, онда бик нык кызык. Без бардык онда Күл Шариф мәсҗиденә, Казандан Кремльне күрдек. Зур гына рәхмәт әйтергә килә инде менә правкомга һәм үзебезнең вузыбызның администрациясына инде. Уку йортында яшьләрнең иҗади һәләтен үстерү максатында алло, без таланттар эзләйбез. Студент язып, откурдар һәм тапкырдар уены кебек саралар, төрле тренингтар оештырыла. Театр, кинотеатрларга бушлай билеттар таратыла. Шулай ук студентларда сәламәт тормышка, физик камиллыкка ялеп итүдә яйга һалынган. Правком кубогына ярыштар, 8 спорт төре буенча факультет ара спартакиада узгарыла.